Хәзерге Ульяновск өлкәсенең икенче зур шәһәре Димитровградта бүген 20 меңгә якын татар гомер итә. 19 гасыр азагында аларның саны 100гә дә җитмәгән. Шулай да мәчет төзергә рөхсәт алалар. Билгеле, аларга бу эштә шул чорның байлары бер туган Хәсән һәм Хөснетдин Алиевлар ярдәм итә. 1896 елны рөхсәт алгач, менә бу урында Алиев Хөснетдин дигән кешенең урыны була, ул шул үзенең участогын выделять итә, и тиз арада менә шул мәчет салына. Мәчет салынгач инде озак еллар буена почти 1937 елларга Хатлык Атаулла хәзрәт дигән имам вазифаларын алып бара. Димитровград шәһәре музеенда әлеге мәчеткә кагылышлы берничә фоторәсем, байтак кына документларда сакланып калган. Это письма промышленников меликесских, прежде всего Хасяна и Хуснеддина Алиевых с просьбой о передаче общества Меликесов земель. Это их усадебные места, которые принадлежали им. В 1995 на улице Большой не разрешили строительство мечети, в 1996 повторили, и только спустя 10 лет, в 1996 наконец было получено разрешение на строительство мечети. Мәчетнең 125 еллыгына багышланган чараларга Казаннан Алиевларның нәсел җебен дәвам итүче Эдуард Хайруллин да кайткан иде. Ул бабайлары салдырган әлеге мәчеттә генә түгел, ә Моловка бистәсендә аларның хәзер ташланды хәлдәге току фабрикалары биналарын һәм Ульян шәһәре Федерация урамындагы әби бабайлары яшәгән йортларында карады. Когда ты заходишь в этот дом и понимаешь, что какие-то твои люди, которые связаны с тобой нитями, которые казались незримыми, и вдруг ты ощущаешь эту связь времен, ген, рода, и как-то все складывается. И вот я даже кусочки обоев разных времен и дранку даже там, отломил себе кусочек. Какие там огромные потолки, какие там площади, лепнина. И я понимаю, что люди строили на века, и что вкладывали и душу, и деньги. Илебездә 30 еллардагы эзәрлекләүләр, халык дошманнарын фаш итү Мәләкәс мәчетендә читләтеп узмый. Атаулла хәзрәтне кулга алалар, аннан соң инде аның мәзин азанчы диелгән Мәләкә битендә мәзин, бегел битендә мәзин дибез, Ибраһим хәзрәтне, һәм инде Ахмед Сафа хәзрәтне эшесендә кулга алып аталар. 1940 елда өлкә башкарма комитеты мөселманнар мәчеттән баш тарту сәбәпле дигән ялган уйдырма белән аны башта склад, аннары урта мәктәп, ә соңрак сәнгать мәктәбе итеп файдалануга бирәләр. Монда узганда исебез китә, ни икән мәчетне булай туры басмаган икән, кыекша баскан бу зданиене, потому что моның битендә михрабы да юк иде, манарасы да мәчетнең юк иде. Бик күп түрәләрнең ишекләрен кагып, байтак хатлар яза торгач, 1992 елның 3 апрелендә мәчет татарларга кайтарыла. Ул чырлар турында шул вакытта шәһәр мэры булып эшләгән Владимир Паршин булай дип искә ала. Было непросто, когда я пришел, в администрацию города, главой города. В этом здании размещалась музыкальная школа. Довольно влиятельные работники руководства города, которые мне даже говорили, Владимир Алексеевич, ты еще не очень опытен, в административных делах, не делай глупостей. Нинди генә каршылыклар, колак артында пышылдаучылар булса да, ул чакта мин дөрес карар кабул иттем ди Владимир Алексеевич. Бүген мәчет тулы бер комплекс булып халыкка хезмәт итә. 2 катлы бинада намазлар алып барыла, никахлар укыла, ислам дине буенча 4 еллык курсларда эшли. 4 ел буена специально безнең учебный план белән инде 4 ел укыгач, дәрденә битендә каждыйна кем бетергән шаһадәтнамә язып берәбез. Атна сайын якшәмбе көнне битендә балалар кутабыз, тоже 20 бала укый. Тоже ислам диненең буенча битендә шулай ук ислам диненең нигезләрен укытабыз. Шулай инде гарәп телендә бөтен фик буенча да намаз укы буенча бөтенсенә үзләреннән укытабыз. Зак еллар буе гадәт катлаулы чырларда мәчеттә имам һәм мәзин булып эшләгән кан кардәшләребезнең исемнәре бүген мәчет диварындагы мәрмәр такталарда саклана. Сәгидулла Әхмәтшинең әтисе Гафиятуллага 60-80 елларда шәһәрдә имам вазифаларын башкара. Ләкин бу мәчетнең кабат татарларга кайтарылуын күрергә аңа насыйп булмый. Әти күрсәтә, менә бу безнең мәчет, бу мәчет ачылыр әле Аллаһ теләсә дия иде. Бу мәчет әле манаралы була, бу мәчет муллалы була, бу мәчет бабайлары дини кешеләр була дигән сүзләрен
unutacağım yok. Allah'a şükür, bugünkü buğunda uzgan gasırda yaşayan, dinimizni saqlawda tırışlık koygan imamlarını unutmay. Bugünkü İmam İlyas Hazret, olar turunda istelikler jiyip, fatalar toplap, kitap çıgarı turunda da xiyalana. Meşit yubileyinde da milli tariximizin saqlaw, şəxslərimizin zorlaw hakkında baytak sözler aytildi. Ulyan silkesinden Rami Safin, Tatarlar.